قال عليه الصلاة والسلام الكلمة الطيبة صدقة. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etti, yaxşı söz sadaka dedi. Şulayık Allah uzunun kitabında etti, ve kulu linnâsi husna, kişilerge yaxşı, iyilikli bulan sözlerine etiniz. Etik senin karşında kişi tıra. Hem sinan ayta alasın yaxşı söz, hem dağında yaxşı rağ söz. İhtibar etiniz. Мен айтмайм, яхшы сөз һәм начар сөз дип. Мусульманның авызыннан начар сөз чыгырга тиешме? Юк. Шуңа күрә, әгәр дә каршында кеше тора икән, кешеләр белән сөйләшкәндә, син инде яхшы сүз әйтә аласың, һәм тагын да яхшырак сүз әйтә аласың. Һәм бу сиңа иншаллах садака булып язылачак.